Казан урамнарында танылган татар язучылары һәм шагыйрьләренең цитаталар язылган баннерлар күбрәк булачак. Татар китап нәшриятендә яшьләрнең туган телен саклауларына өметләнәләр. Бу фикерне Татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе башлап җибәргән иде. Бүгенге көндә шәһәрдә мәгънәле сүзләр язылган 8 баннер урнаштырылган. 1 гыйнвардан исә проект Чаллыда да стартыла. Анда шундый 10 баннер куелачак. Безнең башкалабыз Казан шәһәрендә 8 мындай билборд урнаштырылды. Яңа елдан 1 гыйнвардан инде 20 билборд булачак. Моннан тыш Чаллы шәһәрендә, Нижнекамск, Алабуга, Бөгелмә шәһәрләрендә дә мындай билбордларны күреп булачак. Аның төп максаты безнең халык телебезгә, безнең татар теленә игътибарлырак булсын дигән максат белән эшләнгән һәм татар теленә генә түгел, татар халкы өчен танылган шәхесләрне дә белсен өчен